Türlü şaklar buла bu turmuşta. Ağır şaklar buла, жеңіл. Яшәү булгач, шушы икесен дә татып карый кеше күңеле. Төрле кеше була. Кайсыныңдыр күңелеңдә бары изгелек. Яхшылыгы үзеннән соң кала, юлны яктыртучы эскелек. Була яман кеше, андыйларны һич борчымый кеше бәхете. Яшәү өчен кирәк диеп таба бу дөньяның алтын тәхетен. Һәр кемнең дә үзенә бер язмыш. Кайсы юлны сайлый үз эше. Үз йөрәге теләгәнен табып, бу тормышта булсын ул кеше. Алия Назипова.